Саба докунары телевидениесінің җомга көн чыгарылышын сезнең котлау хатларыгыздан килгән җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез һәм зәңгәр экраннар каршынабыз. Алан елга авылында гомер итүче Гәрәева Әминә Нури кызын чакырабыз. Хөрмәтле Саба докунары телевидениесе хезмәткәрләре, бүген сезнең тапшыру аша безнең өчен яшәү өлгесе, тормыш маягы булган. Алан елга авылында яшәүче иң газиз кешебез, сөекле әниебез Гәрәева Әминә Нури кызының туган көне, матур юбилее, аңа 70 яшь тулган көне белән тәбриклисебез килә. Дистәләрне дистәләргә кушып, гомер йомгакларын сүтсә дә, күңел матурлыгын саклап, җан аклыгын башкалар белән бүлешеп яши белә ул. Авылдашларның хөрмәтендә туган тумача, күрше күләннең һәр кайсы белән уртак тел табып, дус тату яшәде. Әтиебез Рафаэль белән менә инде 50 ел матур тигез гомер кичерәләр. Безгә 3 балаларына тормыш бүләк итеп, канат куеп, тормыш киңлегенә очырган көннәренә дә байтак инде. Бүген һәммәбез гаиләле, һәр кайсыбыз үзе әти, әни, әби, бабай хәтта. Тормышның кадерен белергә, туганлыкны изге күреп сакларга, матур итеп, үрнәк булырлык итеп яшәргә өйрәтеп үстергәнегез өчен, биргән киңәшләрең, һәр чак безгә ярдәмгә ашкынып торуың өчен бик зур рәхмәт сиңа, әниебез. Әгәр сорасалар, син бәхетлеме диеп, без синең балаларың һичшиксез. Безнең әниебез бүгенге көндә исән-сау, шуңа бәхетлемен диеп җавап кайтарыр идек. Әниебез, бәйрәмең котлы, көннәрең кояшлы, гомерең озын, бәхетләрең мул булсын. Безнең игелекләребезне күреп, сөенеп, шатланып кына яшә. Без сине бик яратабыз. Әниебез, безнең кадерлебез, без бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, туган көнең белән котларга. Төрле чакны күргәнсеңдер, әни, йөрәгеңдә күптер ярада. Киңәшчебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арада. Дистәләрне кушып дистәләргә син үтәсең гомер йомгагын. Һәр кем өчен маяк булыр иде, әни, синең үткән юлларың. Рәхмәт сиңа, гомер буе безне сакладың син хата ялгыштан. Синең өчен ныклы саулык, бәхет сорыйбыз без бүген язмыштан. Нигезебез агы, хакы булып, утыр әле өйнең түрендә. Сиңа булган изге хисләребез, рәхмәтебез күңел түреннән. Балаларың, кияү киленнәрең, оныкларың сине ярата. Туганнарның, таныш белешләрнең фикере изге сиңа карата. Сәламәтлек иң мөһиме бүген. Ходай аннан мәхрүм итмәсен. Йөрәк типсен, ару талу белми, борчулардан ташып типмәсен. Бала чакта күргән михнәтләрне күрсәтмәсен Ходай яңадан. Изге сүзләр, изге теләкләрне кабул итсен һәрбер балаңнан. Әниебезне бик-бик яратып, котлау теләкләрен җиткерә әтиебез, 3 балаң, кияү киленнәрең, 7 оныгың һәм 5 онык чыгаң. Хөрмәтле туган көн иясе, юбиляр, Алан елга авылында яшәүче Гәрәева Әминә Нури кызым, чын күңелдән сезне туган көнегез, 70 яшьлек матур юбилеегыз белән тәбрик итәбез һәм инде әлеге хатта килгән, китерелгән барлык матур теләкләргә дә кушылабыз. Сау-сәламәт булыгыз, якыннарыгыз янәшәсендә озын-озак гомер кичерегез.
кылып яшәши әниебез. Яшәши әниебез. Hörmətli televizor qarşılar, əgər də siz də özünüzün yaxınlarınızdan Sabahlıqları televideniyası aşa təbriklisiz kiləyən tuğan günləri, gümür beyramları yoki boshqa oңайдан булган beyramları белән рәхим итегез, хатлар языгыз, котлаулар юллагыз. Без аларны түкмишәшми сезнең белән бергәләп укырбыз һәм ияләренә, ягъни сезнең якыннарыгызга җиткерербез. Бәйрәмнәрне бергәләп күңелле итеп, матур итеп үткәрик. Ә бүгенгә инде мин сезнең белән саубуллашам, ялларыгыз күңелле һәм матур үтсен.